Бүгін студиябызга юк вакытын бар итеп килүче кунагыбыз Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры директоры Фәнис Наил улы Мөсәгыйтов. Фәнис әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле иртәләр. Ачык һавада спектакльләр уйный башладыгыз. Күптән түгел 5 августтан тамашачы ничек кабул итте, артистлар ничек кабул итте менә бу пандемия чорыннан соң, озак кына тәнәфестән соң бу очрашуны? Чыннан да 5 августта без үзебезнең ачык һавадагы спектакльләрне башлап җибәрдек. Ләкин аңа хәтле инде без ачык һавада репетицияләрне үткәргән идек. Төрле теге сулларын тикшереп карадык, ничегрәк була. Һәм инде әгәр дә безгә татарча белмәгән тамашачылар керә икән, аларга әзерләп куйдык тәрҗемә аппаратларын, чыбыксыз куела торган. Тамашачылар бик яхшы кабул иттеләр. Шул хәтле сагынганнар, анда Мәскәүдән дә кайтканнар иде, районнардан да килгәннәр иде. Күбесенә әле капка тышында басып калырга да туры килде. Кассада булыр дип килгән булганнар, ләкин уже билетлар юк иде. Шуңа күрә алар инде башка көнгә килербез дип киттеләр. Без әле шушы ачык сәхнәдә, йолдызлар астында, ул ниндидер бер романтизм дип әйтимме, хәзерге вакытта без элекеге безнең артистларыбызны күз алдына китереп тәшләдек. Алар трактор арбаларында, арбаларында йөргәннәр бит инде. Кай вакытта менә агит бригадалар була иде. Без үзебез дә мәктәптән йөрдек агит бригадаларда. Анда машина белән килеп туктыйсың да, арбаның бер ягын ачасың да, шунда ук спектакльме анда, үзекме, җырмы, нәрсәдер куеп китә иде. Менә шушук сул безгә дә килеп кайтты. Ләкин безнең сәхнә ул яхшы итеп эшләнгән. Анда бөтен звуктар, тавыштар, ут оборудованиелары, тәрҗемә бөтенесе дә куелган. Безнең эчтәге театр эчендәге сәхнәнең шул ук зурлыкта дип әйтсәк тә була. Шундый итеп эшләнгән, түбәләре ябылган калай белән, кырыйлары ябылган, бөтен нәрсә бар. Чык та уйна. Менә пандемия чорында артистлар үзен ничегрәк хис иткән икән менә үз изоляция режимында? Дөресен әйткәндә, без үз изоляция вакытында онлайн эшләдек. Айрым-айрым җыелып төшерә дә идек. Без инде артистлар белән олырак артистларыбызга теге продуктовый наборларда тараттык. Һәм өйләренә килеп видеоларда төшердек. Яздырып та алдык, шигырь укулар, безнең нәрсә дик, музыкаль тәнәфесләр. Һәм каватырышларны әйтүләр, физкультуралар, физзарядкалар, алар барысы да булды бездә. Ләкин нәрсә генә әйтсәң дә, инде күзгә күз карашып эшләүне, аларның авыруларын тоеп, тамашачылар, артистлар инде сәхнәне, тамашачы залын һәм тере кеше бер-берсе белән күреп сөйләшүгә караганда, бу онлайн әйбер аны алмаштыра алмый берничек дә. Шуңа күрә бик артистларыбыз бик сагынып чыктылар эшкә, бик яратып эшлиләр. Безнең Тинчурин театр артистлары бик әйбәт артистлар анда. Шуңа күрә аларга тазалык булсын, саулык булсын, ләкин була очраклар, кайбер очраклар артистлар авырып та китә, спектакльләрендә алмаштырырга туры килә кай вакыт. Мондый вакытта бигрәк тә артистларның сәламәтлегенә күбрәк игътибар бирәбез. Яңа сезонда тамашачыларны инде яңалыклар көтә. Хәзерге вакытта бездә Туфан Имаметдинов, Илгиз Зәйневның «Полиционер» әсәрен куеп ята. Ул әсәр безнең июнь айында чыгарга тиеш иде, ләкин шушы сәбәпләр аркасында күчте. Безнең октябрь айында 9-10 октябрьгә билгеләнгән. Хәзерге вакытта репетициялар бара һәм ул гына да түгел, безнең Асыл кыш спектакле буенча репетициялар булмаса да әзерләнү чоры бара. Бу әкият ялгышмасам. Әкият бу семья спектакль дип әйтик, улларга да, балаларга да бик яхшы бара торган музыкаль, шундый мюзикл дип әйтсәк була, шундый спектакль ул. Бик тәрбияви дә, бик маҗаралы да дип әйтик. Менә ансын хәзерге ситуация караганда без аны декабрьләргә чыгарабыз дип торабыз. Һәм декабрьдә әле безнең тагы бер спектакль көтелә, Салих Сәйдәшевнең
туган көне юбилее җитә безнең 3 декабрьдә. Алар бит инде белгәнегезчә Кәрим Тинчурин белән аерылгысыз булганнар, бергәләп велосипедта төрле районнарга кайтып спектакльләр ясаганнар. Берсе язган әсәрен, икенчесе язган җырын. Һәм менә шушы тандем турында безнең иммерсив спектакль бөтен театр белән катнаша торган итеп ясаячакбыз. Бөтен театрда һәм безнекә терәлеп үк торган Сәйдәш музеенда кушып. Шундый бер һәм Кәрим Тинчурин театрында, безнең зданиеда, безнең бинада Салих Сәйдәшнең утырып эшләгән бүлмәсе бар. Менә без аны да ремонтлап, яхшы итеп эшләргә җыенып торабыз. Һәм тагы да безнең Уенфест, безнең Мәдәният министрлыгы башлап җибәргән Уенфест дигән программа бар. Менә без видеоларын төшердек инде бу балалар белән ишек алларында теге онытылган уеннарны яңартып, алар белән шулай эшләү каралган анда. Хәзер инде менә 15-ннән біз инде ишек алларына чыгып, офлайн йөри башлаячакбыз. Күзгә карашып инде балалар белән шул уеннарны өйрәтәчәкбез. Аларын төшереп, тагы да интернет челтәрләренә куячакбыз инде без аны. Монда без генә түгел, монда бик күп театрлар һәм бик күп мәдәният өлкәсендәге организациялар катнаша. Һәм тагы да безнең мин яшь драматург дигән шундый уеннар аша балаларга ишек алларында төрле сораулар белән шушы драматургияның дәрәҗәсен күтәрә торган очрашулар ясыйбыз. Алар да сез күрерсез, интернет челтәрендә дә булыр, телевидение, радиоларда булыр дип көтеләбез. Һәм тагы бер әйбер бездә, без инде аны башлап җибәргән идек, безнең мәдәният министры Ирада Хавизяновна безне җыеп, бу пандемия хәтле совещаниеларда уздырган иде. Безнең әле ул һаман эш бара. Монда безнең театр бинасында драматургия үзәге булырга тиеш була. Һәм анда төрле проектлар эшләнергә тиеш була. Анда арт базар да бар, арт кафе да бар анда. Анда төрле площадкаларда эскизлар кую да булачак, бу драматурглар белән эшләү дә булачак, артистлар белән эшләү булачак, менә режиссерлар белән. Шуңа күрә менә шундый площадкалар булачак әле бездә. Тагын бер сорау сезгә бирәсе килә, Фәнис әфәнде, менә үзегездә әйтеп уздыгыз. Кәрим Тинчурин белән Салих Сәйдәшев бергә музыкаль театрны үстергәннәр, ясаганнар дип әйтик. Хәзер менә тамашачыларыбыз еш сорыйлар безгә шалтыратып, матбугатта да күренеп алды диләр, Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрын музыкаль театрга күчерергә дип. Моның белән ниндирәк вазгыять бүгенге көндә? Бу дөресен әйткәндә, менә булды гаип журналистларда да әзрәк, алар күтәреп алдылар. Бу кемнәндер чыккан сүз генә. Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры бер вакытта да музыкаль театрга әйләндереп булмый. Аның янында ашарга гына була, менә шундый бер нәрсә дип әйтим, кушымта, шундый музыкаль спектакльләр чыгара торган. Безнең үзебезнең театр штатында да безнең вокалистлар дигән 13-нче елда ук бирелгән штат бар. Безнең хәзерге вакытта Ильяс Камалов җитәкләгән Кәрим Тинчурин театрының оркестры эшләп килә. Ул Ильяс Камалов баш дирижер. Һәм ул оркестрны чакыра башладылар инде төрле җирләргә. Менә ничәдер ай эчендә генә җыелды шундый оркестр. Һәм ул оркестр белән кушып, менә шу вокалистларны да кушып, бер елга бер тапкыр бер мюзикл чыгарга дигән. Бу берничек тә тими драма һәм комедия театрына да, драматический әсәрләргә дә тимәячәк, драма артистларына да, һәм музыкаль артистлар белән вокалистлар безнең штат бар андый. Шуңа күрә бу синтез гына булачак, бу синергия булачак, икесен бергә кушылачак. Бер-берсен тулыландырып торачаклар. Фәнис әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә. Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры турында күп сөйләшеп була. Алла бирсә, алга таба да сезнең белән очрашырбыз. Сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт. Рәхмәт, мин тамашачыларга әйтәсем килә, менә шундый матур сәхнәләрдә ишек алдында безнең спектакльләребезне карарга килегез һәм 20 августта без сезонны эчке бинадагы зданиедә сәхнәдә ачып җибәрергә карар кылдык һәм сезне чакырып калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә.